Сәлеметсіз, соңғысыз, дұслар. Мен Озлыға сұнғат вәсі шоу бәс тапшырын қорайсыз. Білесіз мүсің, бірінші абойларына Қытайда ойлап тапқанлар. Ол уақытта ол дүге қағазыннан бұла, қам оңлашылғанша біргіне түсті. Әмілі бүгінгі күнді абойлар үзіліп әлі қойларға үйірге керек мей. Первый обойный. Берді абойларының мүң түрі, хәм мүң түсі бар. Біз бүгін нәқті берді. Әйдәгіз кеттік. О, келіп жетті мен жамағат. Первый обойный кебетіні. Ой, рахат екен мында. Міне, келіп тоқтарға орын да бар. Қарағызы, көпі парковочный орын. Так что, рахаттанып машинағызды қойып, рахаттанып абойлар сайлап бұла. Әмін кеттім абой сайларға. Құрметлі тамашашылар, әхәзір бізнің қунақыны қоршалығыз. Мен білем, сізаны яратасыз, сізаны қар уақытта да күтті баласыз. Сәлем, сәлем, Шәрәп жан, келіп жеттің мі? Ой, как тебе дела? Қол беріше кәлі. Ахмет күтіме, я. Неше келіп жеттің? Нормально, мәйтім, газелда әсі. Әлі, тәрәзіне ашқан емады сквозняк. Мені бет вес жоқ, жүл сквозняк біля кетіп бармадым. Шәрәпжан, әйтәлі сенің үйінді нендей абой, нендей түсті сенің қа әйті бір, мен сенің тұрына бүтін үсінді сөйлей шәкмін. Да, назлы күл, нендей абой деп, абойың бар ма деп сыра, біздің үйде вапшеті бұры, но бір-екі бөлмәді абой ябыштырсаң әрі. Нолайса, сен бікті орынлы келгенсің, қазір біз сен абой сайлайбыз. Қазір кебет бойынша саяхаты бізді баштайбыз, кеттік ме? Ага, привет, всем! Шәрәпжан, қарайлы сен мұнда нешік йоқты, нешік иркен, исән мүсіз? О, Шәрәпжан, исән мүсіз? Исән мүсіз, Назыргүл? Исән мүсіз? Қайдайлы кезіне, татарша білмейм. Білмейм. Абой білем. Да. Бек яқшы абой выбір зес. Менім русский, как твой татарский. Бек яқшы сізден русский. Да, друг-друга пайменем. Of course. Алайса, біз сізді татар тіліне үйретеміз, сіз бізге бүгін абой сайларға бұлашасыз, шолай бет? Договорились. Біз сізге нешікті үйпіне жағат үйталабыз? Нәрсі? Есімі нешікті? Есімі кіз нешік? Павел. Павел, бұл кебетінің администраторы, қам ол қазір біздің саяхаты бізді баштап жіберешек. Айдағыз, қойсы отделдан баштап үстігілерегісі, қойсы юналишін алабыз? У нас магазин поделен на два этажа. Первый этаж у нас обои по распродаже и по акции. То есть они все в наличии есть, выбор большой. Просто мы делаем нашим покупателям такие хорошие скидки. Да? Еще есть второй этаж. Второй этаж современной коллекции. Обои из Германии, Италии, Бельгии, за граница в общем. Я простой доярый, сам наконавлюсь. Айдагис, первый этаж тогда пройдемся? Давай. Эй, посмотри, кишлер, Айдагис, очень срок там пошли, Галя. Айда. Самый главный скидка, Марджан Аган. За нами, дуй. Киттек. Шәрәпжан, бірінші қорашқа қойсы ұшады, қойсы көзге ташланды. Міне, сен не, назлы кіл шулай деп айтасың? Аға. Неге, міне, бұтынысы сразу неше бұталаны бітті, но, міне, бұл самый температурный обой міне бұшады меңі. Отличный выбор, Шәрәпжан, очень хороший. Конечно. Это обои из Германии к нам приехали. Да. Напрямую из Германии, сейчас они по очень хорошей цене со скидкой идут по акции. А вдруг, например, мина не подойдет, обратно можно пронести? Конечно, можно, запакованный рулон вы можете сдать, приходите с чеком. Чек, блядь, не теряйте чек. Карман место есть? Я наш, не дырявый карман? Нет. Все, тогда карман чек кладите и приходите с ним в течение двух недель, мы принимаем. Я все, understand. А если он не хочет из Германии, хочет, допустим, из Бельгии, из Италии? Отличный выбор. Италия? Да, мне Италия. Пойдемте, бельгийские обои я вам здесь покажу, они тоже есть по распродаже. Бармены? По распродаже есть обои из России, Бельгии, Германии. Вот сейчас выбрали Германию, пойдемте посмотрим Бельгию. Король, мать, а мне Италия говорит, пойдемте. Бельгия, вот, пожалуйста, бельгийские обои. Новые коллекции, они раньше стоили 2200 рублей за рулон, сейчас... Вот обратите сюда внимание. Не видите, прям зачеркнуто. 1500. Это сколько процент скидка? Очень много, Шәрәпжан. Много. Я математика знаю так же, как татарский. Давай, чувак, Паша добрый, приходите. Вообще скидка лармуйнан, так что не волновайтесь просто. Помимо бельгийских обоев есть итальянские и германские. Пойдемте посмотрим, они на втором этаже. Еще Франция есть, наверное, да? А этот тоже рядом, все, Шәрәпжан, все рядом. Бонжух, тужух, и ты, глянул.
Так, алло, алло. Турдан, турепортаж. Мы алып барам Шарабжан. Кстати, абойларга келгенде айымы. Мында теге тирли йыртлар, квартиралар шыңна түгел, балалар бөлмәсене де мине деген абойлар бар. Абойларны карагыз, мине. Нинди әйбәт, расвитка. Мин яраткан мультфильмнар да бар мында. Вообще шәп. Кстати, малай белән кызның бөлмәсен шушы кибеттен алып нитәм мин. Бөлмәләрен ябыштырам. Дальше киттек. Ха, Германияны карыйбыз. Франция, Италия. Пошел, мин. Шәрәбжан, без сине көн сайын экранатнан күрәбез, һәм шул ук вакытта син турында шундый әз беләбез икән. Әйдә, кыска гына блиц сораштыру үткәрергә әле. Сән тиз генә җавап бирергә кирәк. Яхшы. Димәк, башлап җибәрәбезме? Иң тәмле ризык. Ой, пилмен. Минем кәефне һәр вакыт күтәрүче әйбер. Ул хатын инде, ул күтәрә дә, төшерә дә, ул молодец. Кара, запетка моя. Татар эстрадасы тәмам. Тәмам. Туйдырды дип әйтерим, пакага түзерлек. Кеше бу вакытта мин? Мин бу вакытта уже нормально йоклаган идем. Иң җырчы. Иң җырчы ул Салават. Дөньядагы иң рәхәт урын? Ул авыл. Соңгы мәртәбә еладым. Еладым? Елама ярсына, син үзең гаепле барсың, а? Еладым дип еладым. Ана кеше хатын суган тура айтканы, шунда еладым. Плейлистта һәр вакыт яңгыраучы җыр. Нәрсә ул плейлист? Телефоның да һәр вакыт яңгыраучы җыр. Телефоның бармы дип сора. Иң куркыткан әйбер. Үзең генә калу. Иң шалтырата торган кешең. Иң шалтырата торган. Миңамы, минме? Сиңа. Миңа. Ул кредитлар. Иң соңгы укыган китабың. Сбер книжка. Башка минем сыман булдыра алмыйлар, чөнки. Чөнки алар шара белән түгел. Дуслар, ремонт эшләренә тотынганнан соң, кибетләргә йөри башлаганнан соң башта мең сорау туа. Һәм без бүген абойларга бәйле барлык сорауларыбызны да шушы кибеттә эшләүче консультант Адиләгә бергә булдык. Абойларның нинди төрләре була? Гомумән, абойларның кагаз төре була һәм флизелин. Бездә флизелин төре сатыла. Кагаз ул инде әзрәк искерәк материал. А бүгенге көндә нәрсә актуаль, кеше күбрәк нинди абойлар артыннан килә? Хәзерге көндә кешеләр таш рәсеме белән абойала, бетон рәсеме белән, лофт стиле бик актуаль, скандинавский стиль. Ә менә бу сез әйтегез бит әле бетон таш дип, аны кай җирләргә ябыштыралар? Моны йокы бүлмәсенә ябыштырып булмый бит инде. Юк, хәзерге көндә бөтен бүлмәләргә дә ябыштырып була. Кешеләр күбрәк бөтен бүлмәләргә бер төстәгенә сайлыйлар, эмистәгенә. Гомумән, әгәр дә без стильләр турында хәзер сөйләшә башлаганбыз икән, мин шулай ук беләм, мәсәлән, бүгенге көндә минимализм актуаль, сез әйтегез бит, скандинавия стиле. Менә бу очракта кайсы абойны алсаң да яраймы, ак төстәге яисә алар бардан чиктер аерыламы сыйфаты буенча? Ак бисфактурный абой ул әзрәк юкарак була, шуңа күрә аңа инде тигезрәк стеналар кирәк. Фактуралы абойлар, мәсәлән, штукатурка һәм таш, ул инде абой бөтен кирәкмәгән җирләрне каплый ала. Әгәр дә без, мәсәлән, комбинацияларга килсәк, алар шулай бит инде кызыклы күренәләр диварда. Менә, мәсәлән, ничек аларны дөрес сайларга? Менә мин яратам чәчәкле, һәм мин яратам ак дивар, ләкин аны бит ничектер дөрес туры китерергә кирәк. Сез булышасызмы бу очракта? Хәзерге көндә бөтен абыйлар парлы була, яки башка төрен сайлап алырга мөмкин. Без булышабыз, без беркемне дә ярдәмсез калдырмыйбыз. Сез беләсезме, менә мин күптән түгел генә ремонт ясаттым иде, һәм бер-бер белән очраштым. Менә син кибеттә карыйсың абойны, менә ул эленеп тора ими, менә аның бер төсе. Сен үйгә алып кайтып эләсең, ябыштырасың, һәм ул икенче төрлерәк төсмер ала. Менә бу нәрсә белән бәйле? Мәсәлән, безнең кибетебездә
ут ул салкын. Үйдә ул жылы була ала. Шуңа күрә без ике вариантта да күрсәтәбез: салкын ут белән һәм жылы ут белән. Зур рәхмәт. Әйтегез менә хәзер бәяләргә дә игътибар итик. Мәсәлән, менә бар безнең 2000 сумлык, 2000 ярым сумлык абайлар, менә бар безнең 3200 сумлык абайлар һәм без беренче этажда әле шулай ук бик очсызга гына зур ташлама белән абайлар күрдек. Гомумән, ничә сумнан алып, нинди суммага кадәр сезнең абайларыгыз? Винил спененный, ул 600 сумнан бара. Әйе, бәлки ул бик юка. Винил горячее вытеснение, русча гына әйткәндә, ул 1000 сумнан башлана. Безнең акция белән ул 1000 сум. Менә бу мәсәлән 2500 сум тора, ул бик калын, һәм моның производителе Турция. Турциядән килгән абый. Бик әйбәт качество. Бик әйбәт сыйфатта, әйме. Менә шуннан да мин хәзер игътибар итәм, менә күзләр камашырлык. Ул бит башта ремонт ясый башлагач, үзеңә нәрсә кирәген аңлап бетермисең. Йөри-йөри, таңдыр мин төрле вариантлар күзгә чалына. Һәм карап торышка да мин әйтә алам сезгә, җәмәгат, монда абайлар бик күп. Ничә төре бар? Безнең кибетебездә 2000-гә якын абайның төре бар. Кыскасы, монда иртәдән киләсез, кичкә кадәр менә монда каласыз, сойлый-сойлый, ух, башыгыздан парлар чыга башлый әле. Мин сезгә шуны әйтим, первый абойны кибетендә абойлар просто космос. Ага. Башы, без монда килгәнче бер әйбер белдек бит әле сезнең кибетегез турында. Ул да булса, сентябрьдә сезнең туган көнегез икән. Бер яшь тула сезгә. Һәм шул уңайдан нинди ташламалар, нинди акцияләр әзерлисез? У нас год исполняется нашему магазину. Акция будет у нас заключаться в следующем. Каждый покупатель, купивший обои в сентябре, будет получать скидочную карту. Ух ты, это сколько процентов там? Скидочная карта, она будет накопительная, будет складываться от покупок. Соответственно, чем больше покупаете, тем больше скидка. Вот. И это так, потом были с ремейтем, ладно, без Казанда зримеш. А бля, Казанда, туголь, бутен, шахарда, шушу, абуйлар, бля, казахстанцалар. А в другой, этот, городах, вальмысын, этот магазин, сетевой, молча? Бар у нас, второй магазин находится в Нижнекамске, на улице Химиков, 53, правый торец. Вход с правого торца. Тюбенкама, да, камнер бар, с правой торца. Поняли? Ну, давайте еще скажем о графике работы. Всегда нищая, да, нищая, когда решлисись. Магазин работает с 9 часов до 8, без обеда, без выходных. В праздничные дни, возможно, возможно, график меняется, но, как правило, всего лишь на час, короче, становится рабочий день. И же так измените, а вы с отражен даже обитажам, Илар. Вот так, конкретно шлилер. Шарабжан, не шлевым бы. Ай, настыгал. Бля, Филипп Киркоров, бля, абуйлар сайлыйбыз. Ул бит инде тоже шухар-мухар. Абуй сайламый, да? Брат, акробат. Тоже мыйга бар, кстати. Менә башкаткан. Нәрсә генә юк бу, бу кибеттә. Вот монда абуйлар ишмазам. Сез дә килегез. Третьем буйты. Шәу, сайлап бастырбыз. Дуслар, хәзер каршы алыгыз. Рамил Шарапов безнең белән. Сәлам-сәлам. Исәнмесез, хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар, һәм әлбәттә Красопетка назлыгыл. Әйдәм, синең белән кыска гына хәзер блиц сораштыру үткәреп алыйк әле. Мин сиңа сораулар бирәчәкмен, ә сиңа тиз-тиз генә җавап бирергә кирәк булачак. Әйе, шуннан башлап җибәрик әлеңгә менә. Димәк, беренче сорау: иң тәмле ризык. Иң тәмле ризык ул минем биш бармак. Минем кәефне һәр вакыт күтәрә алучы әйбер. Ул тамашачылар канатландыру. Татар эстрадасы тәмам. Тәмам, үзгәреп тора. Дөньядагы иң рәхәт урын. Ул идә, авылда. Кичә мин бу вакытта. Кичә мин бу вакытта юлда идем. Иң-иң җырчы. Салават абыйны яратам. Соңгы мәртәбә еладым. Соңгы тапкыр еладым мин. Бер ай элек. Плейлистта һәр вакытта да яңгырап торучы җыр. Татар радиосы. Иң куркыткан әйбер. Иң куркыткан әйбер дә сендә ул Шарабжан өчен дә минем өчен дә үзең генә калу. Сиңа иң еш шалтырата торган кеше. Ул әтиәне хатын. Соңгы укыган китап. Соңгы укыган китап хәзер әйтәм. Исаак Пинтасевич Добейся дигән. Ага. Беркем дә минем сыман булдыра алмый, чөнки Рамил Шарапов.
Чинки Рамиль Шарапов, Рамиль Шарапов инде, калганнар Шарапов түгел. Шарапжан, син мында хиялланып, абойлар кора бирген орада, мингасын мин ди мәгълүмәт бирдем. Менә ябыштырылган абойын узакка чатасын өчен мен е, аны иснәп карарга кирәк. Е, 5 рулон күтәреп, кибетне әйләнеп чыгарга кирәк. Е, менә шушы абойга шигырь сөйләргә кирәк. Кайсы сиңа якынрак? Ну, назлыгыл, как тебе сказано, үтте, абой күтәрим, аның кадәр гәүдә юк. Иснәргә дисең дә? Что-то сынгыма ктабыр не сезми башады әлі менім. Сенлай ми корова менім тек ауру түгілу. Просто не барын түгілған. Лучше мен шығыр селем, да? Да. Кибетка келдік мені. Абойлар сайлик бірге. Сен мені не волнавай, абойлар алық давай. Во! Кімнің інде бу абойға көзі түшкен, қарасияны қатекемді ұсанғаннар. Эстағапирула, вот бу, мәдем температурный тауқлар. Міне, Рамил, әйді қазір сен шушы абойларға реклама ясарға тейшсің. Шуны қадар яқшы етіп, біздің міне олу тілегі тұсын үшін. Да? Жамағат, мен сізге шуын айтасы келі. Міне бу абойларын алмасағыз, бұттан абойларына алып татырмағыз. Нестесі біле шамай. Вообще, шеп міне, самый температурный тауқлар, ай, фламингалар міне көз алдығызға кетіргіз. Бұл мәні тұтырып ябыштырдығыз, ай ма? Еклап етас, и сізге тегінде 70 фламинга қарап ета. Нормальны бет, нормальны. Өзіңіз кіне екламайсыз, зато креативны, матур. Біз көрәбіз Шарапжанны, шунды холықшан, харбір бізге де оңлайышлы, яқын персонаж. Хам екінші яқтан, Рамил Шарапов, ертық шалбарлар, оппақтан, шунды гламур, біразына пафос нотыларда сезілі. Неше күшілай, Рамил? Бір ненде пафос юк, назлы кіл, бір ненде пафос юк. Сен шунды құлып қалдың ма? Мен шунды ғади, шулық Рамил, шулық Шарапов, назлы кіл нәрсе деп етеске, мен қойсы вақыт өзімді шанам, мен Шарапжан бүтән кіші деп. Көп халық Рамил Шараповны білелер, Шарапжан да білелер, ләкин олар білмей, Шарапжан Рамил Шарапов икенне. Олар өчен инде ул шулық кіші, қойдыр яши, қойдыр йөри, аның красопеткасы бар, температурный бар. Шуңа күрә минем өчен Шарапжан ул пандемияның иң зур плюсы деп саныйм. Минем өчен дә яраткан халык өчен дә шуңа күрә шөкер Ходайга, ничектер үзеннән үзе килеп чыкты шушы образ, ул минем карьерамда зур переворот ясады дип әйтсәм дә була. Рамил Шараповта нинди сыйфатлар бар? Ул җырчы, ул юморист. Нигә Шарапжан җырламый? Шарапжан, ул беләсеңме, ул шундый образ, ул нәрсә теле шуны эшли. Ул бер нәрсәдән курыкмый, ул любой теманы күтәрә мөмкин, любой сүзен әйтергә мөмкин. Ул бер нәрсәдән курыкмый, чөнки аның паспорты юк. Мин гражданин, мин Рамил Шарапов, мин җырлаган кайдан җырлыйм да, мин алып барам да, юмор стасы шулай. Шарапжанга нинди задача куясың, шуны эшли ала. Ул теләсәң җырлый да ала. Мин кайсы вакыт мин әйтә алмаганны, мин эшли алмаганны, минем кешем җитмәсә, берәр сүз әйтергә аны Шарапжан манчырға может, әйтерге может. Мен жүнде образы. А бар ма мен бүгінгі күнде сені бик нық бұрши тұрған дейрі темалар? Бұрши тұрған тема, әліге, білесің үшік, нәрсегіне болуына қорамасын, бар келешетін қойғыртасын. Мен қазір жүнде мен уақытта ешей біз, мен қазір концертлар бен ерге, әмтылыш бар бейтін дейме, біздің EP біз шол. Мен қазір уақытта шошы пандемия арқасында әлі не қадар шығып та болмай, не деп те алмай бір шылдырасың. Халық та ерге қорқа, сен де ере алмайсың. Тігінде япқандар мында кіре қарамай. И қойғырасың профессия үшін, мәселе, мен бетінде оқыған әйімі, кері мен сварщика оқи алмай, мәселе, мен өз ішім ұшы, келешекте нәрсе болып өтер екен, дүниелар тынышланыр ма екен, балаларыбы заманасына нәрсе қалыр екен деп айтасың. Қайсы уақыт ойлап қоясың, маған қадар көп мешедік, Аллаға шүкір болған бетінде. Әлі ол уақытта да қай уақыт халық зарланай, біз зарланай, әлік мен әйбәт болған екен деп айтасың. Мен шушы 2 жылындағы өйтіп барамыз, переполох нәймі, көпме жоғалтулар, көпме нәрсе, көпме елаш, көпме интернеттан телевизор қарайсың, оптимистический әйберлер жоғаймы, әйбәт ешеген біз екен тегі вақытта деп әйтіп қоямын. Мен қазір кіш
Кшинеге, кшине мешуше пандемику, шракта ираткендер сабр булрга, шикритерге, хаминде мене булган мизгелинен шотланы бешерге. Һәм менә шунда ук осталык та ярылып ята, менә калса күпмедер конфликт та ярылып ята, чөнки шунда авыр вакытта, кеше чын мәгънәсендә төшенеклеккә бирелгәндә, Рамил оста юморист буларак нинди образ тудырып, кешегә яхшы кәйф бүләк иткән. Беләсеңме? Азыр мин сиңа шуны әйтәм, ул ничек килеп чыкты? Ул без, мәсәлән, без кайтып бөтенебез авылларга. Әйме, Аллага шөкер, ул сыйдыра. Без авыл баласы пандемия самоизоляциялар тотанды, нәрсә эшләп бетергә хәзер. Төшенеклеккә бирелеп, бу уйладык инде без концертлар бетендә. Ой, бул мен куркасың, әле бул әле юк. Һәм инде минем квартир бар булады. Ә мен ошол квартирда сакланган театр дип вакытында эшләнгән бер мыйык. Ага. Ә мен аны 8 ел элек ясатып куйган булганмын. Минем элек шундай хобби бар, мен мыйыклар җыям, ясатайм. Кызык факт. Азыр мыйык. Кичкенә мәсәлән Чарли Чаплин мыйыклары бар иде. Гитлерны кыдыгын да әйтәгәйме. Мен без Земфира белән бардык та, квартир җыештыра, и килеп чыкты бу. Лад, нема алдым, мен ябыштыра торган әйтәм. Дегенде бер нәрсә мен кызык чыгарны әйтәм. И әтине майкасы бар. Чөтем кирге футболкам булмады, Казан әзерләмичә кайттым. Майканы алдым да, и как раз чөшчеләрдә, әбиләрдә ниләр помидорлар үскән вакыт була бит, идәүстәләр бит инде миләрне. Тәрәстепләрендә. Тәрәстепләрендә. Мен алдым да, мен әйтәм, ябыштырып карыйм әле. Таптым клеен, әйтәм, беренче юмор төшеп, тик беренче юмор дип төшермәдегенә, просто кызык өчен төшереп карадык. Интернетка куйдым. И китте бу. Бір кетті, екі кетті, әлі мен Земфирымда репликаға кірмей, күрші Иптеш Малайының қатынына барды, мәліметті реплика әйтті, сен шығар, ол қақырас біздің ауыл қызы, білшешек. И әйтті де, мәйттен чөті қалық шота башлады, интернетке қойған сайын көп нелер, комментарийлар жия. Мәйттен Земфиры күші қатынына кілші ауыл бұлмай, и мен өзіме шында сөз әйткенім. Земфир да мен болыша башлады. Мәйттен Әлемді Шарабжан деген есім де жоқ. Жиді кіннен сен, жиді роликтан сен мен интернетке әйтем әйдегіз, есім берек шушы егітке, ең көп жиған есім ол мен Шарабжан болдым шықтыралары, оны қалық әйт ой есімді берді. Мен өзіме шығы сөз бердім, әйтем, самоизоляция бітінше, әйтем, Шарабжанны тұқтатмын. Чөнки халыкка ул кирәк. Алар китте аны мин бер көн менә куй алмасам, андый вакыт булмады, сыңгара иксәккә сыңгара куйсам да, халык директ язып тутыра, кая Шарабжан, ник чыгармыйсың син үзеңне. Иң авыр вакыты булды, самоизоляция беткәч мин сүземдә тордым да, соңгы көндә ул Казанга чыгып китәсе бар, ул бер ай артыгы белән булды. И мин икенче көне беләм, что мин Шарабжанны уже төшермим. И эшләрем күп бит инде. И халыкка да әйткәнем, и халык шундый тиге язулары, җылы язулары. Мен ул комментарийларны укып, менә дистәне күзгә яшьләр килде. Иң авыры булды икенче көнне. Чөнки мин Шарабжанны төшерә алмадым тиге уже, мен эшләрем барлык булды бит инде. Һәм тиге авыр нәрсә эшләргә белмим, нәрсә эшләнмәгән кебек ул дистәндә беренчә көннән соң инде, ике көннән соң кире Шарабжанны чыгарып, инде хәзерге вакытта Шарабжан булганына ел ярым артыгы беләндер инде. 100-дән артык сериялар төшерелде. Ул әлдә халык белән, ул әлдә халыкка кирәк. Ә менә алга таба шушы образың тулайым син шушы образга кереп китә алыр идеңме? Мәсәлән, мен Верка Сердючканы карагаймы? Без бит беләбез аны Верка Сердючка икән, һәм бетте. Башка белмибез без аны шәхес буларак. Син менә мондый вариантны карыйсыңмы? Яисә барыбер дә ике кеше яшәячәкме? Юк, иң беренче әлбәттә мин бит инде Рамиш Шарапов буларак чыктым. Артист кешенең иң зур осталыгыдыр инде менемчә, талантыдыр ул менә төрле образлар булдыру, әйме? Киноларда карыйбыз, менә шундый артист кеше образга гашык булырга мөмкин. Артистка гына түгел, образга. Менә минем киләчәктә планнар бар, Шарабжанның линиясын алып барып, әйме? Аның белән ниндидер шундый бер зур татар киносы ясыз килә. Менә элек без карыйк, Николин Вице Маргоновна, әйме? Аларның яңа ел кичендә генә күрсәтелә торган шундый шәп кинолары бар, әйме? Ул нинди кадәр генә ул күптән кинолар булса, ул кинолар беркайчан да ардырмый, беркайчан да туйдырмый. Менә татарның җиңел шундый һәр ел карый торган киносын булдырасы килә. Ул ардырмады, һәм ул татарның ниндидер менә изюминкасы булып калуын теләмә Шарабжан. Бер традиция буларак инде. Әйе, Хуҗа Насретдин булган кебек, әйме татарның Шарабжаны бар дигән. Сен шундый зур ой ниятләр белән янасың, алла берсә тормышка ашсын. Һәм дусларым, менә бу әңгәмәдән соң мин калса сез тагын бер кат инангансыздыр. Шарабжан һәм Рамил Шарапов, аның уйлары, аның тоемлавы, аның бу тормышны күзаллавы, булар икесе ике әйбер. Һәм мин һәр вакытта бу турда әйтә киләм, юморист ул беренче чиратта менә монда нәрсәседер булган кеше. Рәхмәт бик зур. Рамил, үзеңә рәхмәт. Шушы әңгәмә өчен һәм әйдә безнең тамашачыларга бәлкем әйтер сүзләрең бардыр. Мин
нәрсе әйтәсе киләсең вакытта инде теге шаяртып әйтәм. Шаяртып кына түгел, келебез дә, сөйлибез дә. Нәрсә дип бирнегез исесен. Авызыгыз тәм тойсын дибез әйме. Җәмәгат, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле подписчикларым, Аллаһ буйырып, дөньялар тынычланып, хауф-хәтерсез, югалтуларсыз, матур итреп яшәп, бөтен дөньялар ачылып әйме, матур итреп мин артист буларак, Рамил Шарапов буларак әйме, сезнең белән менә концертларда күрешәсем килә. Матур итреп шулай сабан туйларда, бәйрәмнәрдә, кибеттә дә бер-беребезне очратып, таныган очракта да туганнардай кочаклашып исәнләшергә насып булсын. Хөрмәтем чиксез, Шарапҗан да булмаган булыр иде, мин дә булмаган булыр идем инстаграмдамы, концерттамы артист буларак, әгәр дә тамашачы яратмаган булса, сезнең мәхәббәтегез булмаган булса, сез мине үстерәсез, сез миңа канат бирәсез, шуңа күрә канатларыбыз озын булсын, зур булсын, бергәләп зур-зур бөекләргә, үрмәләргә насип булсын. Еллар үткәндә дә битегезгә кызылык китермичә, мин сезнең күңелегездә үзебезнең артист дип калырга насип булсын. Ай, Рамилнең әйтер сүзләре күп җыелган, Рамилне ешрак чакырырга кирәк икән, дуслар. Шуның белән шоубыз тапшыруы тәмам. Рамил Шарапов, Шарапҗан, мин Назлы Гөлсенгатова, исән-имин булыгыз.